Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum muhtaram cemaat. Assalamu alaykum kanalımның qonaqlары. Muhtaram cemaat. Kanalıma yazılığız, ışık bilgisini qaldırığız, şərhlərinizə bik şatmın min siznin. Onları qaldırığız. Mina sıravlarınız bulsa şulay sırağız. Minalarga cevap verirmen. Min her şərhni oqub baram. Minalar alar bilen kızıqsınam. Hem dostlarınızı da şakırsağız bula. Allah'a tapşırdık. Bugünkü шығарылышымның темасы булачак минем ни өчен гомрах бар татарда. Һәм ни өчен ул күп. Һәм ул темам булыр минем муҗаз тәфкир сәрхавһасыннан. Сәрхавһа ул әгәр дә сез белмәсәгез, ул рубриканы аңлата. Demek benim rubrikam mücaz tefkir. Allah'a tapşırdık. Dersten de bizim gınıf zatlar olar her cemiyette de büyük var. Ama koy bir cemiyette ol görünmezlik derecede koy bir cemiyette ol бар cemiyetini bilip algan. Koy bir cemiyette ol birazga özün kürsete. Bizim Tatar milleti de, Tatar cemiyeti de iskerme tugel. Şolay bizim gımrak zatlar var. Ol minimşe şikli aybirler артından iyergen kişiler. Hem özünün nadanlığı yaki gıylımsız bulubu yaki bilimsiz eğer bilimsiz gameller kılışı kişilerdir. Tıp sebep o gımrah zatlar artığı Tatarlarda ul dədhəx zatlarının görünməslik jirdə buluvu. Bizim dədhəx zatlar olar şoqdi. Olar bizim küp. Bizim milletimiz bay olarga. Ama bəliğanə kilsən olar bizim görüngen jirdə yatmırlar. Olar dədhəx zatlarını bizge Tatarlarga izlərgə kerek alarını tabır için. Ama olar bizim var. Ama bizim abruylu kişilerimiz var. Bizim dersten de muhterem zatlarımız var. Muhterem tapşırılarımız var. Onlar bizim az da tugul, küp de tugul. Ama onlar bizim var. Ama onların koy vakit onlar daimi koy vakit tugul, koy birleri daimi tugul, koy birleri onların daimi, koy birleri onların koy birleri onların çıgarışları bik tüben sıfatlı bulsa, ama onların şulay yok abruyları şulay yok yukarı kola. Koy birlerinin sıfatı yukarı bulsa, abruyu kişkine yaki abruyu zor bulmagan tapşırılarımız var. Mine şul tapşırılardan
абруйлы булган безнең тапшырубыз тирән мәгънәле, дөрестән дә тирән мәгънәле, ул тирән мәгънәгә ия таяну ноктасы дигән тапшырубыз бар. Ул дөрестән дә әһәмиятле безнең татар милләте өчен, безнең Татарстаннан тыш яшәгән татар милләте өчен бик әһәмиятле тапшыру. Ул Илдар Кыямов әле алып барды ул тапшырыны. Ул бик матур алып барды ул тапшырыны. Шулай ук тагын Алмаз Гафиятов, миңа ошады Алмаз Гафиятовның да алып баруы. Хәзер ул тапшырыны менә берничә вакыт инде ул тапшырыны Альберт Шакиров алып бара. Аны ул бер үзе генә алып бармый, аның белән бергә тагын бер кыз, хатын кыз алып бара. Һәм шундый абруйлы тапшырыны аны башка милләтләр дә тыңлый. Дөрестән дә карыйм, башка милләтләр дә тыңлый. Менә карадым әле бер каналны, Без Нугайлар дигән каналны, команда таяну ноктасының бер өлешен тәкъдим иткәннәр. Менә дөрестән дә ул бик хайран калдым әле мин аңар. Менә бу тапшыруда хәзер тапшыруны алып баручы Альберт Шакиров. Мин уйладым, менә әле ул бераз генә күрсәтми үзе алкасын, әмма алкасы аның дөрестән дә зур. Ул дөрестән мин аның әгәр дә хатын кызларның да менә шул алкасы күренми. Хатын кызларның да кичкенә алкасы. Әмма Альберт Шакировның зур алкасы аның ярактан күренә. Ул дөрестән дә аның ялтыравыклы ул. Менә әгәр дә ул алка Содом әһелләре инсаннарын аңлатса, мин Содом әһелләреннән дип аңлатса, демәк шундый ук язмыш көтәчәк кешене. Содом әһелләре язмышы көтәчәк. Әгәр дә ул башка мурат белән ул алканы кигән. Бездә татар халкында, татар милләтендә, татар мөселман милләтендә, мөселман милләтләрдә андый алкаларны киеп йөрмиләр. Дөрестән дә бу хайран эш. Әйдәгез мин ул Содомга буйсын менә Лут галейхи сәлам гә буйсынмаган, аны инкар иткән Содом әһелләре халкы турында аятны укып чыгарга булдым. Хәзер 1 секунд мин аны кабызам. Менә хәзер Сүрә Әнбия сүрәсен 74-нче аятны وَلُوطًا آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ تَعْمَلُ الْخَبَائِثَ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمَ سَوْءٍ فَاسِقِينَ.
Әдәгез мин аның тәфсирен укыйм. Әл-Итқан фи тәрҗимәтил Куръан тәфсиреннән. Дахи Лут галейһиссәламгә хикмәт һәм пигамбәрлек тиешле булган гыйлемне бирдек. Дахи Лут галейһиссәламны кабахат һәм начар эшләрне кыла торган Содом әһелләреннән коткардык. Дөрестлектә Содом кариясенең әһеле булган Лут галейһиссәлам кавеме Аллаһның тәгатеннән чыгучы явыз кавем булды. Һәм тагын 85-нче аятны тыңлыйбыз. وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين وأدخلناه Һәм 85-нче аятта Дахи biz Лут галейһиссәламны рәхмәтебезгә керттек. Дөрестлектә ул Лут изгеләр җөмләсеннәндер. Менә ниләр әйтә Аллаһу Тәгалә Содом кавеме турында. Һәм шулай ук Камар сүрәсен карыйк. Һәм нинди гөнаһлар кылганнар икән бу Содом кавеме. 37-нче аят Камар сүрәсе 54-нче сүрә. ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. Ibn Yaqub ibn Nu'man tafsiri. Tahqiq Alar Lut галейһиссәламнан кунакларыңны безгә бир дип сорадылар. Ягъни Лут кавеменнән халак итәр өчен Егетләр сүрәтендә килгән Лут кунакларының фәрештәләр икәнлеген белмичә бызык ният белән үзләренә сорадылар. Biz аларны сукыр кылдык. Безнең куркытуыбызны һәм газабыбызны татыгыз. Һәм шулай 38-нче аят. وَلَقَدْ صَبَّحَهُم بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ. Tahqiq аларга таң вакытында кыямәткә шаклы давам итүче газап иреште. Һәм 39-нче аят. فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ. Татыгыз минем куркытуымны һәм газабымны. Менә шундый сүзләрне әйтә Аллаһу Тәгалә Содом кавеме турында. Дистән дә шундый улы сүзләрне әйтә, улуг сүзләрне әйтә. Безгә нишләмәк кирәк хәзер? Дистән дә бу татар халкын, татар милләтен әле Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямга һәм Аллаһка ошаныны бетермәгән, Аллаһка итаатлеген бетермәгән татар милләтеннән булган затларга
Хәзер ошбу Альберт Шакиров уң яктагы, уң кулактагы алка кигән кешеләр ул сынау булып тора. Безгә беренче чиракта алар артыннан иярмәскә кирәк. Дөрестән дә безгә әхлакый казаныш ясау кирәк. Әхлакый казаныш алга сөрү кирәк. Дәдрах бәндәләрне булдырырга кирәк. Без яки аны булдырабыз гаиләбездә. Дөрестән дә гаиләдән бик күп эш килә. Һәм бу мондый гынахкар кешеләрне һәм гынахларны иярмәскә кирәк алар артыннан. Һәм аларны инкар итәргә кирәк. Biz рәхмәт, мөхтәрәм тыңлаучым. Миңа дәгый бул. Киләсе очышларга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Ышанып калам, бу минем чыгарылышым синең өчен һәм милләтем өчен файдалы булган дип.